Тапшыруның кичке өлешен башлап, сәламнәр юллауларны дәвам итәбез. Ширдаклы районы Иске Оренбаш авылында якты дөньяга килгән гүзәл хатын-кыз Бибикова Азалия Фагильевна бүген 21 октябрь көнне үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гүзәл юбилее белән чын күңелдән аны әнисе Зөлфия, әтисе Фагил, абысы Фаил, тормыш иптәше Альбина, племянницалары Милана, Ясмина һәм Эмилия котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Татлы алмабыз якты дөньяга аваз салган мизгелен хәзер дә искә алам. Сөекле балабыз, гаиләбез кояшы булып туып, кичкенәдән үк бик акыллы, тырыш кыз булып үсте. Аңа карап барыбыз да бары сыклана гына идек. Хәзер инде буйга үсеп җиткән кызыбыз безне һаман да сөендереп яши белә. Үз гаиләсендә чын алтын куллы хуҗабикә булып, киявебез Илнар белән 3 татлы балаларын, кызлары Сабинаны, уллары Рияз белән Ниязны тәрбияләп үстерәләр. Алар икесе дә бик тырыш кешеләр. Зур хуҗалыкларында бер-берсенә ярдәм итеп үз тормышларын алып баралар. Кадерле кызыбыз, сөекле сеңелебез һәм апабыз. Рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котларга. 35 яшь ул кеше гомеренең чәчәк атып, рәхәтен күреп яши торган мәл генә. Бүгенге көнегез Худайга шөкер кылырлык. Мәхәббәт һәм җылылык тулы гаиләгезнең олы бәхетләре булып балаларыгыз үсә. Теләгебез сиңа саулыклы, озын гомер. Синең матур күзләреңне бер генә дә сагыш яшьләре чылатмасын. Һәр көнеңне бисмиллаңны әйтеп каршылап, кичләреңне исән имин каршыларга язсын. Бәла-хаза, кайгы-хәсрәт сезнең гаиләгезнең күген уратып узсын. Дөнья мәшәкатьләренә күмелмичә, без якыннарыңның җылысын тыеп, ешрак аралашып яшәргә насыплар кылсын. Кызым, күз алмам, алтыным, сөекле син сеңлебез. Юбилеең белән котлап бары бәхет телибез. Гаиләңдә тынычлык булсын, мәхәббәт чәчәк атсын. Барча кайгы борчуларың тәгәрәп артта калсын. Сөекле дә, хөрмәтле дә булып матур гомер ит. Хезмәтеңдә абруй казан, 100 яшеңә кадәр җит. Бик кадерләп, якын итеп, сиңа сәлам юллыйбыз. Безне бүген сагынганны тиешле дип уйлыйбыз. 35-нче кызны бүген каршылый әни булып, шуңа җырларны сайладым, олы бәхеткә тулып. Кадерле Азалия Фагилевна, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы көннәрегезне дә бүгенгедәй сагынып сөйләрлек узсын. Әлеге музыкаль бүлекне бергәләп тыңлыйк. Синдә үсеп җиттең кызым, сизми калдым үсеп җиткәнең. Әлдә истә куеныма кереп, әттә диеп назлап үпкәнең. Һәр кемгә дә тип алам диеп, насыйп булсын иде дәшәргә. Әти назы бала игелеген, ясын иде тоеп яшәргә. Көчле кулларың алып мине, истәти күккә җыюын. Ни әйтсәм дә чәчләремнән сыйпап, күзләремнән укып белүен. Һәр кемгә дә тип алам диеп, насыйп булсын иде дәшәргә. Әти назын бала игелеген, ясын иде тоеп яшәргә. Һәр кемгә дә тип алам диеп, насыйп булсын иде дәшәргә. Әти назын бала игелеген, ясын иде тоеп яшәргә.
сынатмамын, ғырурлығың сенің булырмын. Ә мен сезгә һәрчак терәк булып, җил давылдан саклап торырмын. Һәр көнгә дә тип алам дием, насыйп булсын иде яшәргә. Ясын иде тойып яшәргә. Һәр көнгә дә тип алам дием, насыйп булсын иде яшәргә. Әти назын бай игелеген, ясын иде тойып яшәргә. Әти назын бай игелеген.